Рейхан, Эпипе һәм Суда көйләрен Булат Курайда башкара. Әлеге уен коралында ул 4-нче ел уйный. Бар ноталарны да яхшы белә, музыкаль коралның тарихы турында ишетеп кенә белми. Тишекләр бу син менә басасың һәм звук чыга. Менә булай. Ноталарны танырга Булат кына түгел, бар түгәрәккә йөрүче кызлар да, малайлар да өйрәнә. Группада 15 бала. Бу елдан алып уен коралында уйнарга теләүчеләр өчен түгәрәк түләүсез. Курай күңел һәм сәламәтлек өчен дә бик файдалы. Аерым ноталар өйрәнгәч, әзер продукт килеп чыга. Курай әби бабайлардан килгән уен коралы табигатьнең үзеннән алынган. Төп кагыйдә сулыш белән бармакларны бер темпта куллану. Балалар уен коралында яратып уйный. Әбиләр, бабайлар элек анда бигеннәр, җырлаганнар. Мин бик яратам Курайны, анда сәламәтлек өчен бик әйбәт ул. Курай укытучысы Лилия Гулудинова 2004 елдан дәресләр алып бара. Бу вакыт эчендә балалар белән зур уңышларга ирешә. Гади һәм моңлы уен коралы укучыларның сәламәтлекләрен дә ныгыта ди ул. Шәһәр күләм Курай уйнау программасы 2003 елда кертелгән иде. Беренче елларда беренче сыйныф укучылары шөгыльләнде. Алга таба инде укыту программаны арттырдык. Шул еллардан бирле безнең балалар остары беттеләр. Безнең шәһәрдә оста яшь курайчылар яши, аларның иҗат җимешләре мәдәният сарайларында, Сабан туйда, шәһәр туган көндә яңгырый. Яшь талантлар булганда безнең мәдәният киләчәге өметле. Альбина Вәлиева, Илья Челноков, НТР яңгырары.